Біздің телерадиокомпания Русфонд Хайрия жәмғайты білен бірлікте ауру балаларға ердем көрсету проектін дәуам ете. 5 яшьлек Әмир де ердемге мұқтаж. Сабыға церебраль паралич диагнозы қойылған. Қазан клиникаларының бірсінде малайға 450 мың сумлық тірнеклену ұзарға керек. Курку һәм авыртуны җиңеп, 5 яшьлек Әмир сәламәт тормышка зур адымнар ясый. 1 яшендә үк аңа куркыныч церебраль паралич диагнозын куйганнар. Сынаулар туачта башланган. 6 ай ярымнан башлап Әмир озак дәвалау курсын үткән. Мы долго не могли поверить вообще. Сначала диагноз был ППЦНС, перинатальное поражение. Без озак ышана алмадык. Башта үзәк нерв системасы авыруы диагнозы иде. Әлбәттә, безне кисәттеләр, әмма моңа әзерләнү кыен булды. Үзебезне кулга алдык. Инде 5 елга якын Әмир һәр көнне 2 сәгать махсус күнегүләр ясый. Табибларга күренә, тернәкләнү курсларына йөри. Мы даже замечаем, что буквально какие-то... Без хәтта күнегүләрне туктатып торган арада баланың хәле начараюын күрәбез. Йөреше начарая, үзен авыр тута. Давай красиво. Красиво пройдем. Давай еще чуть-чуть. 1 ел элек Әмир мөстәкыйль адымнарын ясый, тик аякларында нык тора алмый. Организмына авырлык туры килә. Алга китеш булсын өчен даими тернәкләнү узарга һәм табиблар күзәтүендә торырга кирәк. К сожалению, спастичность препятствует нормальному паттерну ходьбы. Бер аягы дөрес йөрми, тукталып кала, шулай итеп йөрү балансы бозыла. Ул буыннар структурасын үзгәртә, шуңа күрә хәзер моның белән көрәшергә кирәк. Әлегә мөмкинлекләр бар. Моның өчен аңа даими рәвештә тернәкләнү үтәргә кирәк. Тернәкләнү узу өчен 450 мең сумга якын акча җыярга кирәк. Без бергәләп ярдәм итә алабыз. Моның өчен 5542 номерына дети сүзен язып, СМС җибәрү кирәк. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Айзлә Батырханова, Валентина Васильева, Ленар Гыйззатуллин, Татарстан яңалыклары.